Авиатүзелеш районында Рәхмәтулла исемендәге мәчет ачылды. Тулырак мәгълүмат Искәндәр Гыймалдинов репортажында. Изге Курбан гаете бәйрәме алдыннан яңа мәчетләрдә тәүге тапкыр азан әйтү республикабызның күркәм гадәтләренең берсенә әйләнде. Менә бүген дә Казанның авиатүзелеш районында тантаналы вакыйга. Годовиков һәм Симонов урамнары чатында урнашкан Рәхмәтулла мәчете дин кардәшләребез өчен ишекләрен ачты. Төзелеш 2019 елда башланган. Мәчет проекты авторларының берсе Искәндәр Насиров. Һәрберсе дә эшләде Аллаһның рәхмәтенә ирешү өчен. Шуңа күрә форсаттан файдаланып, һәрберсенә рәхмәт әйтәсем килә. Барлык менә бу районда яшәүчеләргә, бөтен шәһәрдәге предпринимательләргә, эшмәкәрләргә, чөнки алар һәрберсе дә булышырга тырыштылар. Кайсына гына шалтыратмасам, кайсына гына чыкмасам да һәрберсе ачык булдылар, булыштылар. Шуңа күрә барыгызга да рәхмәт. Аллаһның рәхмәте яусын. Киләчәктә дә сезгә Аллаһның рәхмәте белән эшләрегездә уңышлар булсын. Мәчет 150 кеше сыйдырышлы булачак. Ә мәчетнең имам-хатибы Рөстәм Ясәвиев. Гарәфә көнендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткәнчә, кемдә кем уразатта икән, аның әүвәлге бер ел һәм ахыргы бер ел эчендәге булган гөнаһлары гафу ителер дип әйтелә. Шуңа күрә бу көннең бәрәкәтле булуында шигебез юк. Безнең хәтта узган ел ай куйган көнебез дә Гарәфә көненә туры килгән иде. Ачылыш тантанасына килгән дин кардәшләребез мәчет йортындагы бәрәкәт чишмәсенең суын аваз иткәч, мәчет эченә намаз укырга җыелды. Әле шулай күп еллар буена Рәхмәтулла мәчете дин кардәшләребезне намазга дәшеп торсын. Ниһаять, иң көтелгән мизгел, яңа ачылган мәчет дин кардәшләребезгә ишекләрен ачты. Ә хәзер инде намаз да укылып бетте. Искәндәр Гыймалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.